TV. Эш тә эшләп булмый, матур уйлар да уйлап булмый. Гомумән, бөтенләй бер нәрсә дә эшләп булмый, әгәр дә синең тамагың ач булса. Сәлам, дуслар! ТМ TV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы без пешерергә әзер. Ә сез безнең тапшыруны күзәтергә әзерме? Әгәр дә әзер булсагыз, каршы алыгыз бүгенге кунагыбызны. Бүгенге кунагыбыз безгә 800 чакрым җәяүләп түгел, әлбәттә инде. Самолет белән очып килде Казаныбызга. Каршы алыгыз Мәскәү егете, Мәскәү җырчысы Марат Яруллин. Мәскәүдә алкышлар килде. Марат, сәлам, сәлам, сәлам. Сәлам. Нихәл әзи, килеп җиттеңме? Аллага шөкер, бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Сәлам, дуслар, сәлам. Сәлам. Телевизорга. Әйе, менә ул телевизорда караучылар утыралар анда, алар кәнәфиләрендә, кухняларында, телевизорларына тегәлеп. Ярар, сәламе сәлам белән, сәлам белән тук булып булмый. Бүләгем кая? Ә? Мәскәү бүләге. Нәрсә? Бүләкне әзерләгән идем. Нәрсә иде ул? Мәскәүдән китердем, даже Мәскәүдән түгел, Нижгария, мин үзем Нижгария яклары. Так. Казылык сиңа әзерләгән идем, әйе. Но Кая шул? Казылык. Таксида калды. А? Таксида калды. Такси спрятала. Минем яраткан казылык. Эй, человек! Кеше, таксист. Кайтар монда казылыкны, хоть яртысын булса да, яме. Тәмле булсын. Приятного аппетита. Платинка Мәскәүдә күп була. Марат. Ярар. Бурычың кала, яме. Ярар, шулай булсын. Ярар, Марат, ярар, Марат. Тәмле булды казылыгың. Димәк, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Я, Марат, син безнең тапшыруыбызда беренче тапкыр. Әйе. Тапшыруның бар шартлары, кагыйдәләре. Мин сиңа хәзер барысын да аңлатам. Безнең телевизион тамашачыларыбыз, мәсәлән, берәр Мәрфуга апа сиңа хәзер рецепт юллый. Әйе. Син ул рецептны мин сиңа күрсәтәчәкмен. Әйе. Син карасаң, ага, так, шундый шундый бер, ага, кишер, борыч кирәк, монда күкәй бар, ага, сөт бар. Син шуны пешерергә тиеш буласың. Әгәр дә синең ахырдан тапшыру Ялгыз. вакытында, әй, бер үзең пешерәсең, мин сиңа ярдәм итмим. Синең нәкъ шулай килеп чыга икән рецептың. Димәк, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасы синеке. Тукта. Ахырдан, әгәр дә шулай булса, җиңсәң. Әйе. Әгәр дә җиңмәсәң, бу табаны без шул Мәрфуга апага озатабыз, бүләк итәбез. Аңлашылдымы? Ярар. Хәзер инде игътибар экраннарга кем икән ул сиңа каршы бүген көрәшүче безнең телевизион тамашачыбыз. Нургалиева Нәфисә Мөнир кызы, 36 яшь, Казан шәһәрендә яши. Ике кызы бар. Әлеге вакытта декретта. Кечкенә кызын үстерә. Буш вакытында тәмле ризыклар пешереп, гаиләсен сыйларга ярата. Шулай итеп, Марат, сиңа каршы бүген Нәфисә исемле телевизион тамашачыбыз юллаган менә шундый рецептны. Марат, менә бу тапшыру инде 6 елдан артыграк бара. Мондый җиңел рецептны әле беренче тапкыр күрәм. Минем минем өчен инде ул. Марат, ну, кара инде, ну, нәрсә инде бу? Ну, Бу нәрсә? Нәфисә, ну моннан да җайлырак рецепт юк Картош, инде. картош. Син әйе, сездә картош диләрме? Бездә картош диләр. Бездә бәрәңге Сездә? диләр. Бәрәңге, бездә картош пешерәләр. Инглиз теле дәресендә potato диләр. Чипсы диләр, әгәр дә аны вак итеп кисеп әзерләсәң. Безнең башка авылларда картой диләр, картош диләр, картоп диләр. Картоп. Әһә. Картоп. Картоп. This is a картоп. Ярар, бәрәңге, бәрәңге. Бәрәңге булсын. Әйдә, син татарча өйрәтәм. Әйе. Бәрәңге. Менә бу бәрәңге нәрсә инде моны? Моны, моны хәтта беләсеңме, әле бу авыррак булыр иде, әгәр дә кабыгыннан чистарткан булсалар. Кабыгы да Кабыгын да чистартылмаган. кирәкми чистартырга. Сездә чистарту диләрме, әрчү диләрме? Чистарталар инде. Чистарталар. Менә чистартылмаган. Чистарталар инде вообще. Нишләгән бу? Моны ничек пешерәсең менә? Ничек уйлыйсың? Менә кисәсең дә инде эченә әнә нәрсәләр бәрәсең булды. Нәрсә бәргән нәрсә монда? Монда сыр, колба, колбаса. Әйе, бар, бар, бар. Колбаса. Менә син алып килергә тиешле казылык инде анда. Таксида калган казылык ята Ну, бит эчендә. ул калды бит инде, все. Әле шуны шуны пешереп Ярар, ашарбыз. Казан казылыгы бирәбез. Ярар. Димәк, бәрәңге, казылык, ну, колбаса. Бездә татарларда бөтен колбасаларны теге Казылыкмы татарча диләр? әйтәсең, казылык диләр инде. Ничек инде ул алай? Ну, татарча булсын өчен. Шулай. Җайлырак алай. Я. Яисә кәлбәсә татарча. Свинина булса да татарча кәлбәсә. Татарлар свинина ашамый. Ә, ярар. Дуңгызны. Так, аңлашылдымы? Булды, сыр. Ә, миңа кирәк моны карап, э, Менә кара, мин сиңа бәрәңгесен бирәм, сырын бирәм, теге колбасаны бирәм, сосиска менә нәрсәдер анда. Мин сиңа булышмыйм, син моны бөтен нәрсәне үзең сөйләсең. Э? Марат, нәрсә дияр безгә? Марат, булмасын эшләр харап. Әйдә, җиңне сызган да, син белән киттек э, Нәфисәгә каршы көрәшергә. Уңышлар сиңа, Марат. Рәхмәт. Марат, э, бүгенге бик катлаулы рецептны пешерә башларга вакыт җиткәндер дип уйлыйм мин. Менә син сораган бәрәңгеләр. Э, картоф дидең әле? Кар картош. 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 Син сораган картошлар. Э, әрчергә кирәк түгел, чистартырга кирәк түгел. Кирәк. Менә сыр һәм халбаса. Әле кирәк уйларга нәрсәдән тотынырга. Әйдә, беләсеңме, нәрсәдән тотынырга кирәк? Э, мин сиңа ярдәм итәм. Марат, брат, мин сиңа ярдәм итәм. Сиңа бүген мин генә түгел, сиңа бүген ярдәм итәчәк безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара. Күрәсеңме? Кукмара. Кукмара э, сәүдә маркеты. Юк, сиңа Сиңа ярдәм итәчәк Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез, дуслар, интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Яисә, э, бөтен кешеләр бит интернет белән дус түгел, яисә, ну, кемдер анда ярата кибеткә барып тотып карап алырга әйбәт. Шулай бит. Андыйлар өчен Кукмарада фирменный кибетләре бар һәм Казанда өч кибет. Берсе аның Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм инде Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан яңа кибетләре дә ачылды әле. Менә быелны гына дип әйтергә кирәк. Барыгыз, дуслар, табалар, кәчтрүлләр, җаныгыз ни тели, шуларны төяп алып кайтыгыз. Менә, Марат, нәрсә әйтмәкче мин сиңа? Бу безнең бүләк булачак. Менә шундый, менә шундый туры почмаклы савыт бирәм сиңа. Таба дип сәйтә Моны духовкага тыгырга ярый. Мин духовканы инде җылытыра куйдым. Син, әйдә, ничек эшлисең? Менә уйла хәзер. Уйладыңмы? Уйлап карадым, алай да, болай да. Син оста пешекчеме? Сорыйм әле. Пешергәнме? Әйе, остамы? Юк. Юк. Өйдә. Димәк, син күбрәк теге Өйдә шулай иртән йомырка салсаң инде салам и то. И то иногда. Ә күбрәк син теге телефон алып заказ инде так бүген нәрсә кирәк. Инде иртән белән мин чыгамын да өйгә кайтам төнне генә. Каядыр инде анда. Әйе, каядыр. Инде кафеларда, ниләрдә шулай. Көнгә бер тапкыр гына ашыйсың инде. Шул кафеларда. Примерно шулай. Иртән, иртә синең өчен көн 1 сәгать 12дер инде ул, күкәй анда. А кичтән кафе. По-разному. Яхшы. Ярар. Бәрәңге пешерә белмәгән кеше юктыр ул дөньяда. Бәрәңге ни инде нәрсә? Суга, суга салырга була. Була. Тагы нәрсә? Кыздырырга була инде. Кыздырырга була. Кыздырырга була. Бар шундый кино, син туарга бер 20-30 ел алдан чыккан кино Девчата дигән. Әйе. Менә анда карамадыңмы киноны? Юк, карамадым. Юк, караганым. Ишеткәнем бар, но караганым юк. Менә шул э, Девчата киносында төп героиня бәрәңгедән аңа бер әйткән, "Һей, бәрәңге нәрсә инде аннан? Нәрсә генә пешереп була инде теге. Жареный, вареный, пареный, тегеләй, болай, фәлән, пәсмәтән, мундири, тегеләй, фәлән." Беләсең, монда ничә рецепт санап киткән иде. Син гади бәрәңге дип кенә уйлама. Әйдә. Теге рецептка әйләнеп кайтабыз, нишлибез? Фотода әйт, по-моему, разрез. Юк, син әгәр дә син теләсәң, мин сиңа тагын күрсәтә алам. Бер бер мәртәбә тагы баксам ярыймы? Әлбәттә, бак, бак, Карыйм, карыйм. Юк, багырга ярый сезгә. Сез багырга. Менә, күрдең, аңладың? Әйе. Бүленгән, эчендә сыр, колбаса, специя. Ну, бу яшел үләнне син анда салырга була. Сибәргә. Әле моны ничек булса шулай. Бармакны кисмәсәм хәзер. Яртылаш шулай кисик, наверное. Сынып китмәсен. У меня нормально. Булсын, бу нормально. Нормально, нормально. Нормально, нормально. Әйдә, без аны төзәтеп торабыз монда. Ага. А, бу бит кара, ачылмый күрәсеңме? Соң ачылыргамы тиеш? Ачылырга тиеш бит ул. Ул бит аннан аерылган. Пешкәч. Бәлкем пешкәч? Бәлкем пешкәч, может быть, скорее всего, хар бит нитсә ул вала, тетелә. Кызык сөйләшәсез сез вала. Тетелә күптән бездә шул сөйләшкәннәр юк. Так. Так, ярар. Икенчесе китте. Икенчесе китте, ярар. Әйдә болай эшлибез, эксперимент. Әйе. Бар бит инде барыбер русча сүзе шулай, син аңлыйсың, мужская солидарность диләр. Яртысын шулай эшлибез? Яртысын. Яртысын бөтен килеш куябыз. Кисмичә. Ки, ә, просто. Әйе. Ярар. Хәтта болай өчтән берен, мәсәлән, өчтән берен шулай, өчтән беренең инде сыр салабыз, колбаса салабыз. Ә, ничек килеп чыгар, короче? Эксперимент. Эксперимент. Монда син по-любому җиңә аласың инде. Анда в любом случае э, кайсысыдыр килеп чыгарга Э, тиеш. кайсысыдыр килеп чыгарга тиеш, Кайсысыдыр менә. килеп чыга, ярар. Э, Моның өчен син миннән бу ярдәм иткән өчен Мәскәүдә Әһә. Бер бер биш казылыр инде. җитәрме соң биш? Э, Җитә. Әз- әз Бер- булма- бер айга. бер әз айга. булмасмы үзеңә? Бер айга. Мин теге свежийны яратам. Свежийдан свежийга. Свежий. Әле кибеп бетмәгәнме? Әйе, ярар, э, син Мәскәү җырчысы дип йөртәбез шулай бит. Җырчысы. Синең инде әйе. тиздән мин әле хәтта карадым, мин синең Инстаграмны кереп карадым. Әйе. Син сольный концерт Мә. куярга. Мәскәүдә. Әйе. Куймак келисең. Куямын да ала бирсә, куямын. Сезне дә көтеп калам. Ноябрьдә дип. Ноябрьдә Әйе. 24 дим. Бу әле синең беренче сольный концертың шундый зур масштаблы. Юк, беренче түгел. Минем беренче сольный концертым Мәскәүдә 2017 елда декабрь аенда узган иде уже. Анда нинди концертный залда? Королевский концертлар залы. Әле концертный зал Измайлова. Ничә кешелек инде бу әйтергә кирәк белән. Мең, мең кешелек. Измайлова. Әйе. На Барысы тысяч. тәртип булачак инде. Сине күбрәк кемнәр тыңлый? Кызлар? Кызлар. Фанаткалар. Хатын-кыз, хатын-кызлар, кызлар. Я, ну, в основном, основа шулсы инде. Э, Основа. Марат Яруллин әле өйләнмәгән дуслар, э, Мәскәү егете, фатиры бар, ипотекасы юк, машинасы бар. Так, э, каядыр үзләрен Нижгарда дим бит әлеме? Үзем Нижгарда туып 5 үскән. гектар җире бар. э, Артыграк. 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 Анда, анда күп инде. Гектар гектар белән. Нәрсәдер пеште бит инде. Э, Казан кызын күзлим, эзлим ди андый мондый Әйе. Инстаграмна. Директка язып җибәрәсең. Маратчик. Салямчик дип. Җитәме? Так. Шулай әле әле Әйдә, әйдә, башкаларын бер башкача салып карыйк, әйдә, төрле эксперимент ясыйбыз. Бу безнең бүлмә беләсезме, экспериментлар өчен. Берничәне шулай куйык. син Безнең үзең- коллектив син зур. үзең картош яратасыңмы? Әлбәттә, әлбәттә. Мин шуны ашап үскән җегет бит инде, без нәрсә ашадык инде. Без авылда ярый шул картош булган. Әле бу бер рәден шулай тездек. Бер рәтен шулай тезәбез, бер Әле- рәтен ярып куйдык. Әйдә, бер рәтен бер рәтен нишләп? сыр колбаса белән. Ага, все, аңладым. Сразу. Тукта, а, тукта, Әле- бераз, юк, менә сыр кара. белән колба- А, Марат. Ага. Бир әле бәрәңгене, менә. Пожалуйста, шеф. Юк. Син менә болай куйдың да, болай аркылы куеп кисәсең, әйме? Син болай басып тормайсың, күрәсеңме? Әйе. Син менә болай куй, ага, ничек тора ул? О! Димәк, менә алай кисергә була. Димәк, ул табага куйгач, ул авып китмәячәк. Аңласыңмы? Әйттең бетте. Менә лайфхак дип, онытма. Лайф. Киңәш. Бушка. Киңәш бушка. Ничек бушка? Рәхмәт. Бер ике казылык. Бер ике казылык, да, инде, как всегда. Да, Уже җиде, так- җиде булды инде. Җыелды, синең. җыелды. Җиде булды инде ул. Менә синең. әйдә, менә хәзер син шул. Так, менә беләсең, болары хәтта ничектер нирәк. Получше. Зуррак дип әйтикме? Әйе. Алыштырасың? Әйе. Кемдә килми бит инде Мәскәү кунаклары, бераз ярдәм итәргә кирәк. Так, Так. шулайрак. Моның әле ярар шулай. Кисеп карыйк. Әле карарбыз. әле эченә тутырабыз шул Менә шул әйберне сыр, тутырып карыйк. сыр, колбаса. Так, ярар. Кирәк. Әйдә, эшләп кара. Яхшы гына эшләргә кирәк инде бу. Нине ничек инде? Отарга кирәк. Э, табанымы? Табаны отабыз алда бирсә. Борчылма, Марат, отмасаң да бик яхшы кешегә китәчәк. Нәфисә. Э, ике бала үстерә. Ай, ярар. Бик әйбәт. Ирен яратам ди. Тәмле ризыклар пешерергә яраткач, ага, так. Ә, Әле Менә әйттем бит, менә шул ярылачак дип. Яхшы. Ярылды. Яра, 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 әйдә, эксперимент ясыйбыз. Я, Марат, э, Әйе. синең гаиләң музыкаль икәнен беләм. Сез гаиләдә өч бала, син Шулай. төпчеге, Самый крайний, последний. кечкенәсе. Синең бар апаң бар, абыең. Бар. Мин алар белән хәтта таныш, ишетеп тә беләм инде э, Мәскәүдә шундый теге музыкальный гаиләдә э, үскән дип әйтсәк тә була шулай бит. Э, Абыең синең Ринат. Ул баянда, гармунда уйный нәрсә сөйләп кит инде үзең. Алар э, минем туганнар, э, ну, электән инде музыкаль семья дигәннән безнең дөрестән дә. Бабай уйнаган, әти гаиләбез- уйнаган, кем Гаиләбез уйнаган? дә электән элек бабайдан калган, ул безнең баянчы булган, аннан ул күчелгән безнең э, әтигә. Әти егез без- уйный дим? Әйе, әти өмер буе э, туйларда, э, концертларда җырлап, уйнап йөргән. Э, Безнең гаиләбез полностью твор творческий. Иҗади гаилә. Иҗади гаилә. Ул э, мин әйтик, минем э, олы брат Ринат э, ул баянда уйный, мин уйна уйнамыйм. Мин аны ул баянны миңа э, әйтик э, Биреп караганнар иде. биреп караганнар да мин аны уенчы урынына шул өстерәп йөртепмен. Шулай дип әйтәләр миңа. Я, бу җегеттән булмас. Җырласын. Лучше. Әйе, әниебез безнең укытучы, э, шулай ук э, вакыты булганда, э, свободный вакыты булганда ул безгә матур-матур шигырьләр яза җырларыбызга. Э, Минем туганнарым э, турында ни әйтәсе бар, алар Без барыбыз да Мәскәүдә яшибез. Алар туй, туйларның, наверное, Мәскәү туйларының самый Иң яхшы алып баручылары. Самый, наверное, да, не побоюсь этого слова. Иң востребованный. Ну, бүгенге көнне шулай, шулай әйтсәң, наверное, мин не ошибусь, потому что аларның бик күп туйлары, бик күп парларны өйләндерделәр алар, бик күп туйлар үткәрделәр, бүгенге көнне үткәрәләр. Шуңа күрә. Шуңа күрә шулай. Туйлар, туйлар булса. Өйләнәсегез булса, Мәскәүләр. Яисә Мәскәүгә барып өйләнәсегез килсә. Мәскәүдә дә. Башта миңа шалтыратып карагыз, аннан соң аларга. Әйе, так. Боларны Менә бит. Нормально? Все яхшы. Юк, син әйдә. Колбаса, сыр. Ага. Шул пычак. Колбаса, сыр кисә беләсеңме? Ярый, бу бит крахмал гына монда. Кисәргә инде 2 секунд. Әйе. Марат, синең абыең, апаң молодцы, конечно, әйме? Но сине пешерергә өйрәтмәгәннәр. Син колбаса кистең. Ул шулай, чөнки мин Чигендә һәрвакытта да гаиләдә безнең либо әни, либо әбекәебез, шуңа күрә аннары Мәскәүдә Әни малае. Әни янында үстеңме? Әйе, аннары Абыең, апаң инде чыгып киткәннәр эшләргә. Үз тормышларын башларга анда. Син калгансың әни янында. Алар Улым, абыйларың эшләр. Алар беренче да, алар беренче авылдан безнең Актук, мин Актук дигән авылында туып үстем. Алар беренче Болай куябызмы? Әйе, шулай да. Алар, алар э, шәһәргә Мәскәүгә беренче киттеләр. Аннары мине дә Сиңа юл ачтылар юл ачтылар. Рәхәт инде, Шуңа күрә э, бер э, авылдан киткәч мин э, сестрамда яшәдем. Анда ул пешерде. Анда ул пешерде. Аннан соң братка киттем. Брат пешерде. Да, анда да, анда э, нидә братымда шулай ук аның хатыны, шуңа күрә үзем особый плита янында басып торганым юк. Так, Әле соң колбасаны, колбасаны, все, колбасаны кистек. Берсәк шулай ничек матуррак булыр, наверное, бит. Нәрсә, ямьле бит, ямьле бит, ямьле булыр иде инде бу шулай. Бер тамчы гына. Мин сиңа болай да бик күп ярдәм иттем бүген. Бик күп булыштым дип саныйм инде. Без бит инде сөйләштек. Мәскәүгә килгәч, там казылык, все дела. Вот шулай берсәк тагы кисәк. Чуть-чуть кенә прям, чуть-чуть кенә шулай. Кара аны, кара, әле бит аның пешәсе бар, пешкәч ашап китәр идем. Мондай. Ярар, әле сыр. Сыр, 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 сыр. Ярар, шулай, шулай кисәм. Нормально. Нормально, нормально. Так. Син ничек пешерәсең, барысы нормально. Монда Нәрсә эшләсәң дә бик нормально булачак. Юк, бу бик каты калын булды, по-моему. Братым, эри ул. Син беләсеңме, ул сыр сезгә кергәч. Понятно, ул эри бит инде ул. Да. Аны былай куйсаң да була, былай куйсаң да була, бары эреп төшәчәк әле ул. Юк, монда әйтәләр, композиция должен булырга, эшләгәндә. Эрегәч анда бернинди композиция калмый. Ямьле должен булырга. Так, ярыйсы. Кара әле, Марат, мин сиңа ярдәм итәм бераз гына терка белән. Бер икесен терка белән эшләп карыйк, бер икесен эксперимент. Безнең бит монда эксперимент бар, шулай бит. Менә боларына син сырны менә ни аша чыгар, терка аша чыгар. Бездә угыч дип атала ул. Бездә терка диләр инде. Теркамы? Терка, терка, ярар. Терка. Ярар, син беренче музыкаль адымнарыңны кая ясадың? Менә нинди җыр җырладың? Музыка мәктәбенә йөрдеңме дигән кебегрәк. Музыка. Синең беренче укытучың аңлашылды анда. Музыка Бабай, әти, абый. Э, дөрес әйтәсең, Булат. Э, самый, наверное, главный минем учителем ул бүгенге көнне шулай ук э, кала да ул безнең әти. Чөнки, наверное, ул безгә именно анарга була, без бүгенге көнне музыка белән музыка, музыка белән шөгыльләнәбез дә. Шулай нормально? Әтисе тезеп бастыра так. Кызым, улым, улым. До, ре, ми, фа. Распевка ясадылар да. Улым, син бу җырны җырлыйсың, син моны, син моны баянда, так. Ну, шулай, шулай иде дә, на самом деле. Исеме ничек? Максут. Максут. Максут, да, Максут Мансурович. Үзен карыймы ха? Әти карыйсыңмы? Максут абый. Сәлам. Привет, сәлам. Дөрес әйтәсең, шулай ул булды да, безне кечкенә бәләкәй вакыттан ук җырга, моңга, безнең йортыбызда һәрвакытта Баян, баян тавышы, баян яңгырады, җырлар яңгырады, шуңа күрә без без җырлар җырлап үстек, әйе. Ә минем минем әйтик, да, юлым инде менә минем иҗадыма да. Бәләкәй вакыттан ук инде мин разный-разный фестивальләрдә катнаштым, концертларда. Бу Мәскәүдәге фестивальләрме? Юк, инде авылдан башланды ул. Иң беренчедән Рәшид Вагапов фестивалендә, аннары башка фестивальләрдә үк. Аннан инде иң беренче минем выступлением ул 3 яшь, ярым 3 яшь, по-моему, Три. Или инде көзге каршына басып табуреткага теге Юк, уже расческа белән. Юк, юк, это, юк, юк, это уже серьезное выступление. Ул, по-моему, э, Нижегородский Кремльда даже беренче чыгышым булган. Нинди җырлагансың син анда? Әле искә төшермәм. Татарчамы? Татарча инде, конечно, татарча. Ничек татарчамы дип сорыйм, чөнки мин күрдем, синең русча җырларың да бар. Русча җырларым да бар. Әйе, мин яратам русча да. Анда русча бер җырың бар. Сними, пожалуйста, клип дип язып куйганнар анда. Комментарийлар да бар анда. Комментарий язып. YouTube каналында. YouTube'да. Шулай бит? Карыйсың син минем иҗадымны. Юк, мин э, тапшыруга килер алдыннан э, Карадың, Карап карап тикшереп чыктың, чыктым, әй. мин бит синең турында хәбәрдар булырга тиеш. Синең анда теге Ләйлә дигән э, клибың анда 200 мең просмотр җыйган. Шулаймы инде? Уже уже так? Менә шундыйрак. Мин Яхшы. Э, Ул беләсеңме, безнең татарларга хас клип түгел. Бу инде Хас ул бу ничек? Хасмы э, туры килә торган. Дип әйтимме, татарлар төшерә торган клип түгел кебек. Так. Бу инде Европа, яисә анда э, Көньяк Америка, анда машина текә машиналар, кызлар, мондый Ну, шорталарда. Мин ана, бит, э, мин э, бит үзем яшь егет, э, современный. Юк, мин сиңа бит э, әйтмим, ул начар яисә дип. Әйбәт, матур клип дип чыккан. Ошады сиңа? Әйе, Лайкны, әйе. лайкны куйдыңмы Да, син? да, достоин. Комментарий. Достой. Онытканмын. Оныттың. Минус один казылык. Минус один. Ну, шул клип турында тагын берничә сүз менә э, төшерелү дә яннан соң хәзер әйтик шул ук. Отзыв дип әйтәбез инде без. Фанаткаларыннан. Отзывлар ул клип буенча күп җыелды на самом деле. Кемгәдер э, бик ярады, кемдер э, кемгәдер кемдер дөрестән дә э, шундый э, э, кем кемнәрдер язды даже бу татар клибы түгел дип, кемдер наоборот, э, что бундый клип караганыбыз юк иде, бик матур. Э, Ул клипка, если углубляться, то э, шундый идея керде башка, что именно шундыйрак стильдә, ничек инде әйттең, анда машиналар белән матур локация, матур локация кызлар белән, әйе, шундый клип төшергә. Изначально Ләйлә дигән җырны. Ә нигә Ләйлә? Нигә Зөлфия түгел? Шулай килеп чыкты ул. Ә? Нигә Мәрфуга түгел? Миңа исеме шул. Ләйлә, Ләйлә дигән исем. Ә мин уйлавымча беләсеңме нигә син? Теге Ләйлә теге лай ла лай ла ла лай ла бик рифмага бик ята. Ла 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 лай. Ләйлә. Шулай булгач, Аскар Усмановка рәхмәт әйтеп. Гомумән, әйдә, клип төшерүчеләргә рәхмәт әйтеп, без инде бәрәңгеләрне тыгыйк инде, җибәрик, озатыйк духовкага, чөнки безнең Әйе. Духовка җылындымы? Пешәсе дә бар, әлбәттә, анда анда хәзер. Так, так. Бәлеш тыксаң да пешеп чыгарга мөмкин. Бусы нектар. Әллә нинди. Болар матур, ә бусы Безнең бит монда сайлау мөмкинлеге бар, аңлыйсыңмы? Әйдә, бирә бөтен бәрәңгеләрне, тегеләрне пешсеннәр алар. Боларны да. Әйдә. Монда урыны калды. Монда урын калды, беләсеңме? Күп урын калды. Аларга, может быть, человек сы... Берәр нәрсә эшләрбез аны. Яр. Берсен Ә, безнең аннан коллектив, менә. гаилә зур. Так, ярар. Берсен болай пешереп карыйк, менә. Нәрсә Булды? килеп, нәрсә килеп? Сездә шулай дип әйтәләрме? Нәрсә килеп чыгар инде? Бисмилла дип әйтәләрме? Бисмилла, конечно. Ә боларын без инде сыннан ярып пешереп карабыз, яме? Әйдә, хәерле сәгатьтә, дуслар. Э, Поехали. Марат, Марат картошлары дип атала бу. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Э, Дуслар, безнең бәрәңгеләр пешкән арада, сырлар эрегән арада э, без сезнең белән берникадәр реклама карап алыйк. Рекламадан соң кабаттан кайтырбыз. Э, Без Маратка рубрика әзерләп куйдык. Димәк, тәмле бәрәңге ашыйсыгыз килсә, тапшыруны ахырына хәтле карагыз. ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген Мәскәү егете, Мәскәү җырчысы Марат Яруллин. Йоу, йоу, йоу. Ничек итәр анда? Йоу, йоу, йоу сездә. Йоу, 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 йоу. Я, э, Марат, гомумән сез Мәскәүдә татарча сөйләшәсезме менә болай? Яшьләр арасында. Русча барамы сөйләшү, татарча күбрәк? Ничек бар? Әйтә. Өйдә туганнар белән Татарча? э, Конечно, обязательно татарча. Конечно. Так. Э, Ну, шулай ук бит дуслар бит э, татарлар гына түгел. Әйе, тегел, тегел, тегел. Э, Рус, э, урыс, рус дусларым да бар минем, шуңа күрә алар белән Дуслар татарча- белән русча. И Татарча җырлар тың- тыңлыйбыз иногда без алар белән. Рус егетләренә тыңлатасың? Әйе, үземнең җырларым, дусларым, ай. Нәрсә диләр рус егетләре татарча тыңлап? Ну, это как иностранная песня. Юк. Алар әйтә шулай, татар җырлары аларга бөтен җ- любой җырны куйсаң да аларга бер барсы да. А, Шулай дип бер әйтәләр. төрле тоела. Ярар. Бу алай түгел. Марат, без инде җырлар рубрикасы түгел, бүген әзерләдек монда. Сиңа мин татарча татарча түгел, мин татарча сөйләшәм дигән рубрика. Сөйләшәбез без элеккеге татар телендә һәм хәзерге заманча, современный. Мин сиңа бирәм дүрт сүз. Шуның икесе борынгы татар сүзе булачак, ә икесе хәзерге, ну, яшьләр сленгында дип әйтик инде, кулланыла торган сүзләр. Ого. Син беренчедән һәр бер сүзнең нәрсә аңлатканын белергә тиеш булачаксың, ну, белергә тырышырга тиеш буласың. Аннан соң мин сиңа аларның чынлыкта нәрсә аңлатканнарын әйткәч, инде син шул дүрт сүзне кулланып бер җөмлә төзисең. Менә шул бик катлаулы бирем сиңа. Сиңа без бит инде махсус сайладык. Җиңел рецепт, катлаулы бирем. Рубрикасы катлаулы. Лучше картош кисәргә, честно, наверное. Соң инде, соң, әлбәттә шулай. Тормыш бит ул гел теге бал да май да. Ярар, ярар, давай, давай, давай. Беренче сүз. Кабихә. Ничек яңгырый менә шул? Кабихә. Яхшы яңгырыймы? Кабихә. Татарча, точно. Ул татар сүзе, борынгы татар сүзе. Кабихә. Кабихә беләсезме? Моның җөмлә сүзе бар. Каби. Тамыры бар, тамыры бер. Кабаниха. Юк, кабани, кабани, кабани. Шунда исәме менә нинди сүз бар? Каббә. Вот начар кешегә нәрсә дип әйтәләр? Вот син каб каббә, кабә Кабахәт. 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 Әйе. Кабихә бу начар әшәке эш дигәнне аңлата. Менә кабахәт дигәннән бу кабихә бу начар эш дигәнне аңлата. Кабихә сүзе начар эш. Начар дигән. Беренче мәртәбә, беренче мәртәбә ишетәм. Мин дә. Китек. Кауи дигән сүз бар икенчесе менә. Кауи. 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 Фу. Языгыз килде. Кауи. Кауи гына, кара, кауи. Бездә ничә инде? Сильный, урысча әйткәндә. Таза, бездә бездә таза диләр. Көчле. Көчле, бездә таза диләр инде. Әйе, көчле, куәтле, кауи. Шулаймы була? Дөрес, дөрес, әйе, менә мисал. Ничек тагы, ничек тагы? Көчле булды. Юк, юк. Көчле, куәтле яисә кауи, кауи. Кауи. Берсе кабихә. Истә калдырырга кирәк. Анысы начар. Берсе кауи. Борынгы һәм инде хәзерге сленгта куллана торган сүз, ул да булса, син аның белән бик яхшы таныш. Кычкырабаш. Кычкыра, юк, дөресрәге, кычкырафон икән. Яисә аваз баш. Кычкырафон. Микрофон инде. Әйе, кычкырафон. Так, кычкырафон һәм боралак дигән сүз, боралак үзем. Әбидә. Үзем дә в шоке. Боралакмы? Боралак, боралак. Нәрсәдер бора торган, может, заводить итә торган нәрсә булса. Вертолетмы? Әйе, әйе, вот, вот, вот. Боралак ул вертолет. Хеликоптер. Уйлап чыгарган ул сүзләрне. Ну, менә яшьләр уйлап чыгарганнар. Димәк, безнең бар хәзер. Кави, кабихә, кабихә, кави, вертолет, боралак. Боралак. Һәм аваз баш. Яисә. Так, әйдә хәзер менә җөмлә төзибез. Киттек әйдә. Димәк, әйдә менә бу сүзләрдән син берәр хәзер җөмлә төзеп, алабыз сине, Марат. Әйдә, баш катырмас өчен менә Марат. Марат. Кулына кулына кычкырафон. Кычкырафонны тотып. Тотып. Кави. Кави, моторлы. Моторлы боралыкка утырып. Утырды да. Мәсәлән, егетләр. Кабихәләр. Кабихәләр. Эшләмәгез. Диеп. Диеп. Китте үзе. Яхшы эшләр. Эшләргә. Булды менә, булды. Вот, вот, булды бит. Нормально. Булды. Так. Әзерме тагын икенчесенә? Куда деваться? А куда деваться? Только вперед. Так, так, только вперед. Димәк, әзер, әзер, әзер. Берсе бераз гына җайлырак. Борынгы ике татар сүзе. Казый. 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 Ну, ни белән лап ни белән монда разный разный Көрәк, лопата белән. Разный мысльләр керә. Кашык белән. Смотря нәрсә. Смотря нәрсә казый. Белеп. Борынгы борынгы беләсең бездә Бездә казый казый диләр. Казый диләр. Ям казыр, ям казырга була, аннан башка зат казырга, ну, күп зат була. Ә теге судта эшләүчеләрне кем диләр? Борынгы заманнарда бит булмаган судлар. Так. Суд, суд. Суд. Әйе, хөкем чыгарырга. Мәсәлән, ике кеше анда нәрсәдер бәхәсләшә. Кемнәргә барганнар алар? Ниндер э, спор, бәхәс булса. Ә, суд, ну, судка. Казый. Казый. Судья. Казый судья. Әйе. Казы. Баш казый диләр. Казый. Без без моны инде чынлап та беләбез, сездә сез алай сөйләшкәннәр юк. Сез ә судья, судья кем соң татарча? Судья. Судья. Судья инде. Юк, суд, суд, судит дигән сүз. Русча бит ул, русча. Татарча бар. Казый. Бездә казый. Казый. Казый ул хөкем итүче. Шулай ук әйтелә, шулай ук әлдә дәме әйтелә ул? Әйе, әйе, әйтелә, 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 татарда кулланыла ул. Бездә казый, бездә казы диләр. Казы, казылык, сез казылык дисә, бездә вот казы диләр. Әйе. Примерно шулай була. Кайсар. Кайсар? Кайсар, әйе. Кайсар ул. Кай. Кайсар ул. Ничек деловой что ли или деловой инде ул вообще элекке заманда самый деловой кеше кем булган элекке заманнарда байлар инде юк иң байларын да байлары байларын бәлки ул байда булмагандыр ну булган диләр инде ну менә иң иң борынгы заманнарда әкиятләрдә дә бар инде ул иң царьлармы во во шулай була инде бездә царь диләр бездә патша диләр патша патша дөрес патша анда император менә кайсар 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 истә калдырырга кирәк бу борынгы сүзләр хәзер заманчаларын әйтәм мин сиңа Сленг. Өрек. Өрек. Өрек? Өрек. Ой, ишеткәнем бар ул сүзне. Нәрсә соң ул икән? Уйлап өрек искә төшерергә кирәк. Ну, монда бар өрек теге, өрек дигән бар җимеш, ә монысы өрек. Ничектер чикләвек. Ул кальянный түгелме? Юк, чикләвек. Ә, чик. Орех. Орех. Өрек. Өрек. Һәм үзем дә күреп шаккаттым. Көлмә, яме. Кукир. Кукир. Нинди? Мин әйтсәм, мин дә белмәс идем, кукир. Кукир. Как кукиш Юк, түгелме? монда түгел. Алай түгел. Но! Куки, кукир. Кукир, беләсеңме? Кукир, ул күк дигән алыңа менә тамыр сүзе күк. Күк, күк. Күк. Менә. Ир. Күк ир. Әйе. Ир. Күктәге ир. Дөрес, дөрес. Күктәге ир. Кем инде күктәге ир? Алла, Аллаһ. Юк, Аллаһ Тәгалә күктәге ул бит ир анасы. Әйе. Ә ул менә как будто ул бар, безнең аны күргән юк. Менә кем турында гел сөйлиләр, ә безнең аны күргән юк. Күктәге ир. Пилот, что ли? Кем ул? Күрсәт әйдә. Инопланетянин. Әйе, менә, менә очып килә. Тәлинкәгә утырып. Оча торган тәлинкә. Күк ир. Күк ир. Ә ул Кукир. Кукир. Кукир ничек кызгыра. Факир. Кукир аңлашылды? Истә калдырабыз, точно, точно. Менә мин истә калдырам. Мин дә күргәнең бармы? Башта бар. Күргәнең бармы кукирларны? Ну беләсеңме, әгәр дә очратканың бармы кукирлар? Әгәр дә бик күп бәйрәм итсәң, әллә нәрсәләр күренә башлый күзеңә. Алсы дөрес. Марат, менә сүзләр Казый, Кайсар, Өрек һәм Кукир. Әйдә, киттек менә. Әйдә, күз алдына китәбез. А, юк. Казый белән Кайсар Кукиргә кунакка килгән Кукиргә орех ашатып җибәргәннәр. Өрек. Өрек. Бер капчык. Бер капчык. Әлдә, әлдә гаиләләренә дә биреп җибәргәннәр Кукирныкына. Утыртыгыз үзегездә. Ярар. Безгә дә Казый, Казый аннан соң Кукир китеп баручы Кукирга әйткән, икенче елы килгәндә казылык алып килде. Так, Марат, тагын менә тагын бер тагын дүрт сүз. Шуның белән шул. Менә өйрәнәбез, өйрәнәбез. Борынгы татар сүзләрен. Фаҗир дигән сүз бар, фаҗир. Фа квартир. Фаҗирмы? Да, квартир. Фаҗир, квартир. Юк, ул азгын ир. Азгын ир, фаҗир. Фаҗир азгын ир. Азгын теге. Азып тузып Аны кемнәр, аны кемнәр? Фаҗирларны гадәттә казыйлар. Хатыннар инде. Казый хөкем чыгара да, аннан соң теге кем әле патшалар анда? Ничек иде? Кукирли. Кукирли. Бу ничек ничек әйтәсең бу сүзне? Фаҗир. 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 Аны инде фаҗига дигән сүз икенче сүз. Хатыннар уйлап чыгарган инде ул сүзне. Фаҗир. Мөгаен. Икенче сүз фаҗига. Фаҗига. Фаҗига инде еш кулланыла бездә татарларда, мәсәлән, яңалыклар сөйләгәндә дә Беренчесе ничек иде? Фаҗир иде. Фаҗир. Фаҗига, значит, хатын инде, азгын. Ә, азгын ирнең хатыны. Фаҗига. Юк, фаҗига зур кайгы, бәхетсезлек. Ну, туры, туры килә. Әгәр дә синең хатының азгын хатын булса, бу әлбәттә зур фаҗига. Проблема. Зур бәхетсезлек, катастрофа. Катастроф. Катастроф. Шулай бит инде. Алла сакласын. Алла сакласын, астагфирулла. Әле бу өйләнмәгән сүз әйтә, Алла сакласын андый хатын. Так, Монысын син белерсеңдер дип уйлыйм, монысы бик җиңел. Йөзекләнергә. Йөзекләнергә. Өйләнергә. Өйләнергә. Карале, сразу. Син кайчан йөзекләнәсең, җегет? Бармы әле анда? Синең горизонтта. Сине йөзекләндерергә җыенучы. Ул кешене тапкач, күргәч, ул кызны очраткач. Сразу. Сразу. Һәм алдагы сразу инде дөрес әйтте. Көчек. Бездә эт диләр инде. Эт. Бездә эт, зур эт, эт ул. Ә көчек ул аның Без, көчеге. Баласы, баласы, баласы. Ә бездә кискыз диләр. Ә, кискыз. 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 А бу мәгънәдә беләсеңме анда нинди мәгънәдә? Бу салага, салабон теге салага бар да. Салага? Бала-чага теге. Кечерәк. Эй, кечек. Янда. Мәсәлән, теге бар шундай ниләр. Кискас. Пацаннар, эй, кискас. Кечек Я- киләр. я Аңла- ясно. Аңладыңмы? Салага. Салага Ярар. менә шундай теге. Аңладым кебек. Киттек, әйдә, менә. Ул сүзләр бер э, җөмлә төзибез. Азгын э, фаҗир. Фаҗир, фаҗига йөзекләнергә Марат фаҗир түгел. Аңа ялган ялалар ягып, фаҗига ясап утырмагыз. Чөнки э, Чөнки көчек. Чөнки, әй, да, да. Чөнки инде ул Ул салага күптән- түгел. Чөнки күптән көчек тә түгел, әйе. Ни өчен әйтәм? Чөнки аның тиздән йөзекләнәсе бар. вакыты килгәч. Вакыты килгәч, вакыты җиткәч. Вакыт э, әйтерсең син 50 яшьтә. Әле вакыт җитмәде һаман. Ә мин әле яшь 50 тулмаган исем. Ә мин әле яшь 60 тулмаган. Нормально, үзең уйлап чыгарсың, тагын башка нәрсә әйдә. Э, Шулай итеп безнең рубрикабыз тәмам, Марат. Инде э, бездә гадәттә менә о, Аллага шөкер. Я, я, я. Яхшы. Э, Безгә кунакка килгән җырчылар, бигрәк тә беренче тапкыр килүчеләр, инде алар берәр җыр башкаралар. Э, Мин дә синең YouTube каналына кереп карадым, анда иң беренче урында тора Ләйлә. Ләйлә, Әйдә, Ләйлә, Ләйлә. кушымта яисә куплет бер нәрсә башкар шуны. Өзеген булса да миңа җитә. Поддержишь? Поддерживать, мин болай дип. Күкләрдә булса менеп алырмын Диңгез гизеп чыгармын Син анда дисәләр биек тауга Кирәк булса менәрмен Барысын да җиңәрмен Син әйт кенә Ләйлә бергә О о о Ләйлә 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 О, каян килде бу бәла? Бәлә? О, Кунак теле кирәк бераз сатып. ләй, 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 ләй. Көтәм сине генә. О, вот шулай. Менә миңа- Я мин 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 уйлаган берәр э, ни. Гитарада э, уйныйсың. Бодай диге белән. Менә, э, шулай, менә гитара дуң- дуң- дуңгызларны тотып. Дуңгызлар Ой. хәләл түгел. Хәләл түгел. Э, Бездә кунакта Марат Яруллин һәм инде Маратның картошлары пешеп чыкты, дуслар. Э, Хәзер тикшерәбез, э, алабыз, куябыз монда. Э, Берникадәр рекламадан Скоро- соң э, бәрәңгегә дегустация булачак. Дуслар, шулай иттереп, э, картошлар, мин картош дип әйтәм инде, чөнки э, Марат Шулаймы? төрек ни бар да, шеф повар шулай. Әй. Исемен оныттым инде. Ну, Шулай иттереп ну, эшли. ну, сред, Әй, ничектер әй, сорай, ват, әллә ват, әллә ват, ничек шулай. исеме инде. Э, Бәрәңгеләре пешеп чыкты. Менә алар ягында аны картош дип йөртәләр, туган якларында. Күп саны. Берсе- Мин, берсе мин, генә. мин авыл, мин дә авылда үскән егет. Ну, без печәнне күп җыядырык. Үзебез өчен түгел, булды җитә. Җитә, шулай ярармы? Ә, Сурәте Бик буенча мин матур. карыйм, әмма сурәте буенча. Минем ярдәм белән Теге мин менә менә монда күрдем, менә мондыйларын ясап булмый, ә боларын тагын кисәргә кирәк, эшләргә кирәк. Ә, Минем ярдәм белән дөрес килеп чыкты, дисәк тә була. Ну, Шулай булгач инде мин не без хәзер этого. Әйе, шулай булгач инде мин мәҗбүр безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлы җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп табаны бүләк итәргә Миңа. Марат. Мин бик теләп, әйе, чөнки беренче тапкыр да килдең әле. О, рәхмәт. Э, Өйрәндең. Рәхмәт. Э, Катнаштың рубрикаларда тырыштың. Инде Мәскәүдә килгән җегеткә бүләксез җибәрсәң, җегеткә бик яхшы булмас. Марат, котлыйм. Бу синеке. Рәхмәт бик зур. Булат, Нәфисә, рәхмәт. бик зур рәхмәт. Э, Но мин уйладым, уйладым да, э, бу э, табаны мин Нәфисәгә бүләк бүләк иткем Чын. Дөрес. Бу дөрес. рецептны юллаучы. Әйе, э, анарга аның гаиләсенә. Нәфисә. Тәмле генә пешерер өчен. Но при одном условии. Э, Минем э, минем концертыма, чтобы килде. Нәфисә, Әйе. Мәскәүгә. Юк, минем Мәскәүдә генә түгел, Казанда да булачак концерт. Казанда. Димәк, игълан синең 24 ноябрьдә. Так, Мәскәүдә 16 16 ноябрьдә дип беләм. Мәскәү, 24 ноябрь Казанда көтеп калам. Нәфисә, менә бу табаны күтәреп килмәгез, гаиләгез белән килегез Маратның концертына. Дусларыгыз, танышларыгыз белән, бәлкем фотога да төшәрсез, менә бу тарихны, историяне дөресрәге сөйләп тә алырсыз. Яме, бу сезнеке Нәфисә котлыйбыз, дуслар. Сез дә үзегезнең рецептларыгызны юллагыз. Менә шундый юмарт артистлар, җырчылар килгәндә, Җиңгән очракта да кайбер очракта алар үзләренең бу бүләкләрне сезгә бүләк итәләр. Э, беренчедән рәхмәт спонсорыбызга, э, икенчедән инде сезгә, дуслар, рецептлар юллаганыгыз өчен. Күбрәк, күбрәк рецептлар кирәк, катлаулы рецептлар кирәк. Һәм тәмле рецептлар кирәк. Тузак кабып карыйк әле, бәлкем тәмле булмагандыр. Бәлкем бу тәмле түгелдер. Тәмле инде. Картош, картош дидең дә, мин мин картош ашаган юк, бәрәңге генә ашаган бар. Так, бисмилла. Үзем дә кабып карыйм. Каем. Ярар. Бер бер генә чуть-чуть. Менә. Ашатмадың. Ашам ашамадың. Не не кушал сегодня. Тәмле. Дуслар, тәмле, тәмле, тәмле. Син ашамадың бүген. Нормально. Ярармы? Менә син күкәй кыздыра белә дирим моңарчы. Хәбәреңне пешерергә өйрәндең килеп. Все. Исеңдә калдыр, яме? Инде миңа. Ачтан үлмисең, юк, ачтан үлмисең. Шуның белән, дуслар, безнең тапшыруыбыз тәмам, син ашый тор. Ну, нормально. Э, Марат Яруллин, безгә рәхмәт килгәнең өчен. Рәхмәт, Булат. Ерак араларны якын итеп, э, бүгенгә саубуллашабыз. Тәмле яшәгез, тәмле ашагыз. Һәм инде тәмле көрәшне ТМТВ телеканалында күзәтеп барыгыз. Мәскәүләргә күп итеп сәлам. Нижгарларга күп итеп сәламнәр. Э, концертларга куегыз, концертларга килегез. Сез дә тамашачылар килегез. Безгә шулай йөргәләгез. Инде дус булыйк, туганнар булыйк, бергә аралашып яшик. Сау булыгыз! Сау булыгыз, дуслар.